Яфрак кыя-кыя, моңсу гына көзгә кереп бара агачлар. Кешеләр дә табигатькә кушылып, агач язмышларын кабатлар. Агачларга җиңел, язлар җиткәч, алар яңа яфрак ярырлар. Яшәрер бар җиһан, тик кешеләр гомер көзләрендә калырлар. Яңа язлар җилкендермәс җанны, байыганда гомер кояшы. Бары да кала, бары да бездән кала. Агачы, яфрагы, дөньясы. Уңга карыйм, җаным уелып китә. Сулга карыйм, икеләтә авыр. Әллә нинди генә мәхәббәтсез, мәрхәмәтсез, кешелексез дәвер. Барып сыйынырлык кеше тапмыйм, йөрим үзем кеше арасында. Явызларга һич тә ярап булмый. Яхшысына бәлкем ярарсың да. Алу-сату тәхет тота бүген. Алла йортыннан да иман качкан. Хаталарны таныдык дип кенә башлап булмастыр шул яңа баштан. Кеше хәзер иман җыю түгел, акча, байлык җыю белән мәшгуль. Һәр бәндәдән соңра калыр нәрсә кабрең өстенә куйган таш ул. Ул байлыкны күпме җыеп була, һаман нәфис казаннары тулмый. Оҗмахны да бүлешерләр иде. Ярый әле сатып алып булмый. Тукталышта басып торам. Халык йөри тыз да быз. Шут-шут итеп үбешәләр, нәфесен тыя алмаган бер егет белән бер кыз. Кызыктырмый гамәлләре, салмый ялкынлы утка. Җаннарны җанга бәйләүче олы мәхәббәт юкка. Дөнья хәлләрен күзәтеп, урамда торам басып. Янәшәдән үтеп бара, бер-берсенә сыйынышкан, бүкшәеп биткән карт белән бүкшәеп биткән карчык. Көнләп торам, көнләшерлек сәбәп тә юк югыйсә, бер-берсенә сыендырып, бәхетләргә туендырып, аларны якты дөньяда олы мәхәббәт йөртә шул, тигез мәхәббәт йөртә. Зиратларга керсәм, хайран калып карап торам кабер ташларына. Күпме асыл Хода бәндәләре кирип яткан җирнең асларына. Бу дөньяга алар һәммәсе дә бары бәхет истәп килгәндер. Тик күбесе бәхет ни икәнен белә алмый гүргә кергәндер. Кайберәүләр үзенең бар гомерен байлык җыеп сарыф иткәндер. Шушы юлда күпме хилаф кылган, күпме кешене рәнҗеткәндер. Ләкин бар мөлкәте җирдә калган, үзе белән берни алмаган. Байлык булса, суд та, шурт та юк дип, аны иблис, шайтан алдаган. Кайберәүләр намус белән яшәп, ап-ак күңел белән киткәндер. Сиратларны җиңел генә кишеп, оҗмах түрен нурлы иткәндер. Язулы таш иле кабырстан. Кайчан килмә үлем салкыны. Яшәү дигән сүзнең җылылыгын тоям шушы салкын аркылы. Язмасынла демим миңа Ходай кара гүргә бер көн кирергә. Анысы булыр, ләкин язсын иде чиста намус белән үлергә. Зиратларга керсәм, хайран калам. Кабер сайын ташлар утыра. Тагын кемнең җанын сырый икән? Шомлы итеп кызгын кычкыра. Сагыну сагышларга чара таба алмыйча, авылыма кайткан чагында, үзәкләрне үзеп яңара яңадан, мәтрүшкәләр исе җанымда. Бала чагым калган эзләрне эзләргә, үрләренә йөгереп менгәндә, бәпкәләре белән казлар йөри һаман, атлар кешнәп кала үзәндә. Кай якларга китеп гомер итсәм дә мин, кем генә булсам да, кайчанда, газиз туган халкым, әткәм, әнкәм хакы, авылыма дәшеп кайтара. Улым белән кызыма, сез минем күңел көзгесе, мәхәббәт җибешләрем, шуңа Ходай камил иткән килбәтен, килешләрен, сез минем йөзем аклыгы, карасы булмасын да, каралыклар булай да күп эш көнлек дөньясында. Сезгә таянасым килә иң олы терәк итеп, тоясым килә үземне, сезгә гел кирәк итеп. Ике бөртек алтыным дип горурланасым килә, дөньяда иң әйбәт әни исемен аласым килә. Сезне уйлаганда гына уңайга бара эшем. Нәк шулай була алсам иде,
үзем дә сезнең өчен. Аңладым дип бу дөньяны 1000 мәртәбә алдандым. Алдандым да сынып беткәч, кабат тагын ялгандым. Асыл агач дип агачның ширигенә асылдым. Ашым өчен арттан аткан таш астында басылдым. Дөньяның бар алдауларын ялгыз башым күтәрдем. Инде алданмам дип кабат алданганга үртәлдем. Күгелемне таптап киткән табаннардан каралдым. Инде биттем дигәч кенә сине табып алдандым. Син нәтиҗәсе Худайга буй сынып ялваруның. Бусы инде гомеремдә иң соңгы алдануым. Бала чактан күптән киттем инде. Кылагымда шыңлый ник һаман. Авызыңа шайтан кирер юкса, әппәреңне иттеңме, балам? Шайтан дигән сүздән уттай куркып, шынга алып әнкәм әйткәнне, бер урынына ничә 100 мәртәбә әйтә идем Аллаһу әкбәрне. Шул Аллаһу белән гомер иттем. Улымны, кызымны үстердем, жаннарына иман нуры салып, оныкларга китереп җиткердем. Хәзер инде алар әппәр әйтә. Шөкер диеп карап торалам. Кылагымда кабат әнкәм тавышы. Әппәреңне иттеңме, балам? Ап-ак шәлен япкан ап-ак карчык тукталышта иңрәп басып тора. Янәшәдә генә милли туташ әвеш-тәвеш махра тартып тора. Фәхешлектән төсен жуйган күзе сөзеп уза карчыкны үтәли. Мыгырданып ала эштән генә. Чо, бабушка, обстай, что ли? Бу гыйбрәттән нәүмис калган карчык укый тәүбә белән бисмилласын. Я Раббым, нинди гынах өчен әдәмне иманнан яздырасың. Ыжмах йорты кебек бу дөньяны төрле гыйбрәтләр басып китте. Әй кешеләр, сез нишлисез диеп сүрәнләп кычкырыр заман җитте. Ә Фәхишә һаман махра тарта. Аңа милләт ни дә, дөньясы ни, иман выждан ни дә, михрбан ни, абыстайы ни дә, мулласы ни. Мөкәлләф булганыма бән үтте инде 4 чират. Беләмен, көтеп тормактыр ыжмах күпере сират. Үтәмәктәмен шөгыльнең фарыз вә вәҗипләрен, харам, макрух, мөфситләргә нәфсемне бән бикләдем. Бу бахлар да кылынгандыр, булгандыр мөстәһәр дә, Рамазанның үзендә дә йоклангандыр сәхәрдә, бузылгандыр шаһадәтләр, гыйбадәтләр, йолалар, дөньясыны басып алгач пәйгамбәрләр, муллалар. Фани дөнья малларыннан разый булып азга да ярты гомремне үткәрдем. Бара алмадым хаҗга да. Әмма фарыз бер шөгылем бар дөнья буйлап бармага. Ни кылсам да гафу сорап табынганым Аллага. Я Раббым, ярлыкагыл кылган гынахларымны, тәмух утында каралтма минем йөз акларымны. Ни кылсаң да кодрәтеңнән киләдер синең бәйнә. Сиратларны кишкән чакта изгеләреңнән әйлә. Амин.